Безнең Башкортстан мәчетләрендә минбарлардан күпме һөйләнә икән. Шул ук Салават Юлаев тураһында, шул ук Зәки Вәлиди, Муса Мортазиндар тураһында. Һуңгы вакыт хатта безнең башкорт егетләреннән, мөселманнардан шундый һүз сыга башлана бит инде. Ислам дине булгас, бөтәһе лә кардәш, ә ул теге Салават Юлаев, Муса Мортазин, Зәки Вәлидиләр, улар күбрәк милли хәрәкәтләрдә йөргән кешеләр, шуга милләтселекте уятмайык дигән һәммәгрәк шул һөйләйдәр бит инде. Ләкин егетләр ана шул башкортларның горурландырган кешеләре, улар күбеһе мөселман булган. Һәм шул мөселманнар моны был йөрдәрдә нимәлер эшләгәндәр, гамәл кылгандар. Ә нигә без ана шул кардәшләрне бүген үк онытырга тиешбез? Әгәр уларды башкортлар, башкорт мөселмандары хатта мәчетләрдә, минбардарда уларды һөйләмәһә, вот ышаныгыз, онытасактар уларды, оныттырасактар. Уларды һөйләмәйсәктәр, казактар я кыргызлар яки икенчеләр, уларды оныттырасактар. Уларды онытырга ярамай. Шугаттан теге кайсы бер кешеләр үтә нык рус сүзен кулланганда интернационал булып китергә тырыша, теге милләтһез кешеләр. Булмай ул. Сез мана Төркиягә барһагыз, Төркиялә ана шул төрек тарихы тураһында һөйләйдәр, хатта минбардардан. Булган бит инде уларның үзләренең галимдары, мөҗаһидләре булган. Уларды Сауд Гарәбстанда ла, Төркиялә лә, Кувейтта ла, бөтә илдәрдә лә ул халык үзләренең шундый көсү улдарын искә ала. Башкортстанда безнең минбардардан мин әле бер кайда ла, мәсәлән, ишеткән юк, мәсәлән, Муса Мортазин тураһында. Без уларды һөйләргә тиешбез. Әлеге вакытта без яшәп ятабыз Башкортстанда. Был Рәсәй бөтенләй икенче төрле төзелә алыр ине, әгәр шул егетләр булмаһа. Мана игътибар итегез, Төркиялә курдтар яшәй. Уларды төректәр шугаттан нык кысып алган, улар үзләренең телендә һөйләшә алмай, теге үзләренең каналын асып алыр өчен улар әлләинсә ел тырыша, уларга рөхсәт ителмәгән. Төркия бөтенләй икенчеләй киселеп, кыркылып, бөтенләй икенче каркаста корылган. Рәсәй бөтенләй икенче төрле. Бында нимә тиһәң дә барыбер безгә күп нәмә рөхсәт ителгән. Кайдан был килә? Нинди тамырларга барып тоташа? Ана шул егетләргә бында мөселмандар утырып алганда, шул хатта булар интернационал, Муса Мортазин. Хатта бер хәзрәт, минең исемен әйтмәйм, онытыгыз әле шул Салават Юлаевты дип әйткән. Нисек һин кем ул бында ундай хөкем сыгарырга? Салават Юлаев ул безнең ардаклы шәхес, ул үзегез беләгез нинди эшләр эшләгән. Нигә без кайдандыр теге ситтә, әйтәйек, Пакистанда шундый ук ниндидер бөек шәхес булган, оның туралы китаптар язгандар. Без, мәсәлән, шуны мисал итеп килтерә алабыз. Мана мөселмандар арасында шундый кеше булган, шундый эшләгән дип. Салават Юлаевты без онытырга тиешбез. Син кайдан китереп сыгардың ундай хөкем? Шуга мана башкортларга үзләренең тарихын, үзләренең мөселманлык, ислам менән бәйләнгән тарихын ныграк күрһәтергә кирәк.